Хажи Әхмәт Ишбулатовтың исеме бүген күптәребез өчен таныш та түгел. Тарих битләренә күз һалганда Башкорт милли азатлык хәрәкәтендә катнашкан, генерал-лейтенант дәрәҗәсенә күтәрелгән Башкорт улының хәрби катнашлары баһалап беткеһез. Бүген туган ягында уның исемен мәңгеләштерү эше алып барыла. Киләһе язмабыз Благовар районыннан әзерләнде. Өйдерәкбаш авылы билдәле шәхестәр тудырган бай төбәк. Авылдың нигез һалучысы Тейп Ишбулатовтар нәселеннән Нәдер исемле уламан һанала. Ул 1628 елда хәзерге авыл урынына Мөхәммәд Рәхим исемле улы менән килеп ултыра. Мөхәммәд Рәхимдең 9 улы була. Бүген Өйдерәкбаш авылында яшәүчеләрдә 9 ул нәселе дип атаулары осраклы хәл түгел. Бу урыннар барда буш урын. Алар башкортлардан сатып алганнар. Тек Яңавыл районы Эткене авылынан. Әлеге вакытны Яңавыл районы. Әлеге Биришке иязы булган. Шуннан моннан башкортлардан җирне сатып алганнар. Күпмедер гомер үткәч, күченеп килгәннәр. Ишбулатовлар ыруы башкортларның байлар ыруына карый. Моның турында Рим Янгушин башкорт ырулары дигән китабында да языла. Күп тарихи сыганакларда, фәнни сыганакларда безнең ыру Ишбулатовлар безнең ыруы Минзәле башкортларына карый. Менә бу Минзәле башкортлары турында язылган битендә китаптың карталар бар. Нәдер Ишбулат ыруы Кама ак буеннан күсеп килгән. Ишбулатовтар нәселе барыһы ла ватан өчен хәрби хезмәт вазифаһын үтәй. Беренче дөнья сугышында был нәселдән 20-нән ашыу ир-ат туган ил өчен көрәшә. Улар арасында иң күренеклеләрдән Хажи Әхмәт Ишбулатов һанала. Ул 1751 елның 16 мартында Өфе өязе Өйдерәкбаш авылында туган. Намыслы хәрби хезмәте уны генерал-лейтенант дәрәҗәсенә тиклем күтәргән. Ишбулатовлар элегилектән военныйлар күп булган. Элегилектән. Хаҗи генералга кадәр үк. Менә бу Исхак Картатай үлгәч вәсият ясап калдырган. Нене? Хаҗине, Хаҗи Әхмәт улдырысы. Тираж яздылар. Хаҗи Әхмәтне кадетский корпуска итәргә. Ул 7 яшьле булган. Исхак үлгәндә аны җалатып итеп бирәләр Оренбургка укырга. 7 яшендә атаһынан калган Хаҗи Әхмәт Неплюев исемендәге хәрби гимназияны тамамлай һәм Оренбургдагы 2-нче разрядлы хәрби училищены бетерә. Тырыш, һәләтле егет училищеннан һуң иптәшләреннән бер баскычка югары дәрәҗә алып сыга. Тәүге хезмәтен батальон суды рәис вазифаһынан башлай, 20 яшендә подпоручик, 27 яшендә штабс-капитан һәм рота командиры була. 20 еллап Өфе һәм Оренбург калаларында хезмәт иткәндән һуң уны Варшава, Брест-Литовск калаларына күчерәләр. 1908 елда отставкага сыгыр алдыннан Казанда хезмәт итә. 14 елда беренче бөтен дөнья сугышы башлангач, 15 елда яңадан хәрби хезмәткә алуларын сорап рапорт бирә. Һәм башта Тамбов губернасында Балашов шәһәрендә 146-нчы запас пехота батальонына җитәкчелек итә. Соңыннан Уфа губернасына Бәләбәй шәһәренә 102-нче полк командиры итеп тәгаенләнә. 18 елда беренче аерым мөселман укчылар бригадасына җитәкчелек итеп үзен җибәрәләр. Граждандар һугышы башлангач, кайһы бер офицерлар совет власы ягына сыга. Генерал Ишбулатовтың да байтак көрәштәшләре Кызылдар рәтенә баса. Ләкин узакламай уларды мыскыллай һәм юк итә башлайлар. Бөек Октябрь революциясеннән соң генерал Хажи Әхмәт Исхак улында бик зур проблема килеп туа. Кем юлын сойларга? Оклар ягына Колчак үзе тәкъдим итә оклар ягында. Элеккеге империя өчен сугышырга һәм Зәки Вәлиди автономия өчен сугышырга, автономия өчен көрәш юлын сойларга. Ул автономия ягын Башкортстан үз аллыгы өчен көрәшне хуплый һәм Зәки Вәлидинең иң якын дусты көрәштәшенә әйләнә. Зәки Вәлиди башкорт-казак милли гаскәрен төзергә булгач, был корпустың җитәкчесе итеп генерал Хаҗи Әхмәт Ишбулатовты тәгаенләй. Уга генерал-лейтенант дәрәҗәһе бирә. Ишбулатов хәрби рухтарын әле югалтмаганы башкорт һәм казак гаскәрләренең көсе менән үдаллы милли корпус төзүде хуплай. Ул ни тиклем бөек булһа, шул тиклем ябай да була. Иң беренче ул бик тә гадел кеше булган. Шул үзенең кешеләргә шундый кешелекле булуы белән ул бөтен үзенең корпусы белән чыккан бит Кызылдар ягына.
Менә аны анарга бик ихтирам иткәннәр, аны гади солдатлар. Ул үзенең солдатлары өчен күбесенчә ул шушы мөселман корпусларында служит иткән. Үзенең мөселман солдатлары өчен аерым столовыйда ачтырырга менә шул кадәр ул зур нәрсә. Шуны добиваться итеп, мөселман ашлары пешертеп, ул үзе шуларны тикшерә торган булган. Гомеренең һуңгы көндәренә тиклем генерал ватанына, халкына тугры һәм намутлы хезмәт итә. Михаил Фрунзе итәкчелегендәге Көнчыгыш фронты гаскәрләренең Көньяк группаһы штабында эшләй. Соңгы вакытны Бәләбәйдә отставкага чыккач күпмедер яшәгән ул. Шул вакытта изрәк башка менә усатпысына котып йөргән. Менә бер корт кеше Ишмаев Хуснулла миңа сөйләгән иде. Ул күптән юк, ул 3нче елга ул тройка белән кайтадыр иде. Учарлар белән. Хаҗи Әхмәт Ишбулатов һуң гаилә кора. 51 яшендә генә Ырымбурда хату иткән Бохара сәүдәгәре Камалетдин Ядыгәров дигән кешенең 24 яшьлек Биби Зәйнәп исемле кызына өйләнә. Уларның Сәйидгәрәй, Рөстәм исемле улдары һәм Мияссәр исемле кызлары туа. Олы улдары Сәйидгәрәй Бөек Ватан һугышында катнаша. Гомеренең байтак елдарын Стәрлетамак сода комбинатында баш инженер булып эшләй. Рөстәм улының гомере фаҗигале тамамлана. Бүген Тауган авылында генерал-лейтенант итәлегенә Хаҗи тавы һәм Хаҗи баксаһы бар. 1921 елда Хаҗи Ишбулатов вафат була. Без мәктәп укучылары үзебезнең якташыбыз турында дәресләрдә өйрәнәбез, музейда материаллар җыябыз һәм аның туганнары белән бергә шәҗәрәсен тулыландырабыз. Генерал авылдашыбыз турасында легендаларын язабыз. Газета битләрендә, башкорт телендәге газетага ибәрергә тырышабыз. Ошо газета битләрендә инде аның легенда, аның турасында Хаҗи бакчаһы, Хаҗи тау турасында легендалар басылып чыкты. Авылдашлары уның хәрби хезмәтен онытмай. Гамил Ишбулатов генералдың 3нче буыны. Авылның теге башында ул бакча үстерткән. Менә минем Кортатай менәндә яшәгән, Кортатай күзәтчелек иткән инде, анда кеше тотканнардыр инде, аларын белмим. Бакча бик матур иде, авылның ситендә. Менә шундый топыллары, без малайлар 2 кеше кочаклыйдыр иде. Шуның коеннар да бар иде, шулай тезеп утырткан. Уртасында күл бар иде. Теге тракторлар сөрә-сөрә, барчык төшеп, күл бетте. Уртасында күл бар иде. Йортның мин белгәндә урыны гына бар иде. Хаҗи Ишбулатов югары бүләктәргә лаек. 3нче дәрәҗә изге Станислав һәм 3нче дәрәҗә изге Анна ордендары яшь офицерның тәүге еллардагы хезмәтенә баһа. 1902 елдан полковник Ишбулатов Брест-Литовский крепосының пехота батальоны, һуңыннан Ковель полкымына итәкчелек итә. Уның хезмәте изге Анна һәм 4нче дәрәҗәләге изге Владимир ордендары белән баһаланган. Төп Ишбулатовлар без Ишбулатовлар бик күп таралган шәһәрдә дә бик күренекле кешеләр күп Ишбулатовлар арасында. Укыган халыклар күп барса да. Бар төрле Ишбулатовның фамилиясын дөресен әйткәндә сатып алучылар да булган. Ишбулатов фамилиясе күренекле булгач, аны күпмедер суммага сатып алганнар. Благовар районы Өйдерәкбаш авылында Ишбулатовтар нәселе байтак. Генералдың хәрби хезмәт юлын дәвам итүчеләр дә юк түгел. Уның ияне Рөстәм Заһиров Россия хөкүмәтенең хәрби диңгез флотында хезмәт итә. Күренекле шәхестең исеме быга тиклем телгә алынмаган, уның турында һөйләү рөхсәт тә ителмәгән. Шугалыр да Хаҗи Әхмәт Ишбулатовка туган авылында истәлек тик мәктәп музеенда гына һакланган. Ишбулатовтар нәселе Өйдерәкбаш мәктәбе коллективы күренекле якташының истәлеген мәңгеләштерү теләге менән яшәй. Генерал исеменә такта таш асканда яки авыл урамына уның исемен биргәндә һич тә язык булмас ине. Милләттәшләребезнең изге нияте тормышка ашыртып ышангы килә.